Selam dostlar. Эфирда музыкаль каймак тапшыруы һәм мин Газинур Файзуллин. Әгәр сез танылган режиссер булсагыз, бу атнаның популяр җырчыларын нинди фильмнарда уйнатып, кайсына нинди роль бирер идегез икән? Сез уйлый торыгыз, ә мин бу эшне хәзер үк башлап җибәрәм. 15-нче урын Алина Сафиуллинныкы. Шәхсән мин үзем Алинаны мелодрама, комедия, триллер жанрларында бер дә күрмим. Иң килешкәне минемчә әкият. Күз алдына китерегез. Башында кызыл калфак, кулында кәрҗин, һәм ул җырлый-җырлый урман буенча әбисенә ашыга. Кызык. Гомерлеккә алган ярамда син, йөрәгемдә калган ярымда. Canımda bitmi yüreğimin sen kaldırgan yara canımda. Yaralarga deva tabıp Can yarasın kimlerde vallah. Yalğızlıkının salkın kuşağında senden başka kimsin oralar. Yalğızlıkının salkın kuşağında senden başka kimsin oralar. Ömür öter, yalğız akış gerek, bir yılğanın iki yarımda. Ömürlükке alğan eşi yaramda sen мәңгі ұмтылмаслық yarımda. Yaramda sen мәңгі ұмтылмаслық ярымда. Мәңгі ұмтылмаслық ярымда. Мәңгі ұмтылмаслық ярымда. Инде 14-нче урынга күз салыйк. Биредә Эльвира Хамматова. Эльвира образын үзгәрткәнче, аны бары мелодрамаларда гына уйнатып була иде. Әрнү согыш белән сугарылган салмак кына җырлар, озын толым, билгесезлеккә төбәлгән караш, озын күлмәк. Ә хәзер чәчен кистереп, кыскарак итәкләр кия башлагач, җырчы кыз үзгәреп китте. Инде репертуарында алыштырып җибәрсә, ул лирик образдан бөтенләй чыгачак. Аңа нинди роль бирергә дә белмим. Ә бәлки сезнең вариантларыгыз булыр. Бәхетле булыр өчен генә туадыр кеше җиргә, тик бәхеткә илтәр юллар бирелми бит җиңел генә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары, бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бары. Тәгәрәсен гомер йомгага,
Құдай бәхіт берсін не бары тәгірәсін өмір емуаға тегіз болсын тұрмыш юллары бұталмасын кіші язмышлары Құдай бәхіт берсін не бары Қанатны қайырмасқа Ялғышып айырмасқа Йыллар аша үзіліп топқан Бәхітіні юғалтмасқа Тәгірәсін ғыныр емғағы Тегіз болсын тұрмыш юллары Бұл жиһанға туған һәр кішіге Құдай бәхіт берсін не бары тәгірәсін өмір емуаға тегіз болсын тұрмыш юллары бұталмасын кіші язмышлары Құдай бәхіт берсін не бары бұл жиһанға туған һәр кішіге Құдай бәхіт берсін не бары Құдай бәхіт берсін не бары Әміне Ленар Сайфиевқа нинди роль килешкәнен бір кімнен сұрамасам да білем. Ул бит оның йөзенә шыққан. Лирик, романтик, гашык егет. Ленар үзе дә бу образ белән тулысынча килешә. Әйе, мин чыннан да шундый. Сәхнәдә җырлар башкарганда шул образга кирип китәм дә хисләргә биреләм. Кайбер вакыт күзләрдән яшьләр дә чыга дип сөйли Ленар. Үтә дә Хисчән Сайфиевка хит парадның 13нче урынын тапшырабыз. Сиңа бик якын, син миңа бик якын. Торабыз янәшә ярату ярында. Иркәләп назларымын, җыр итеп язарымын. Вәгъдә бирсәң әгәр бергә калырга. Көннәр җитсен сине язар өчен, төннәр җитсен сине назлар өчен. Яратырмын гомер буе табылгына. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, сулышым алганда. Афакларда томан таралганда. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, һәр сулыш алганда. Афакларда томан таралганда. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, сулышым алганда. Афакларда томан таралганда. Әле узган атнада гына хит парадка килеп кергән Айрат Сафин бу атнада инде 12нче. Җырчы берәр фильмда уйнаса, аңа нинди роль эләгәсен төгәл әйтә алмыйм. Чөнки бу егетнең ни үзен, ни хылкын белмим. Продюсеры сүзләренчә, Айрат бик тәрбияле, тыныч хылыклы, сабыр егет. Алайса, ул да Ленар Сайфиев кебек берәр лирик рольне башкарыр инде. Әлегә җырласын. Яшә җирдә нурым калсын, ул нур тыныкланмасын. Нурсыз үткән гомер өчен үкенерлек булмасын.
Yaşa jirde iz kaldırıp izlerin sığınmasın Bulgan ömerlerin ışın Ükünürlük bulmasın Yaşa jirde iz kaldırıp izlerin sığınmasın Bulgan ömerlerin ışın Ükünürlük bulmasın Yaşa jirde ismin kalasın İsmin ölümsiz olsun Senin kalgan buğunlarga Yanışıma yaz bulsun Yaşa jirde iz kaldırıp İzlerin sığınmasın Bulgan ömerlerin ışın Ükünürlük bulmasın Yaşa jirde iz kaldırıp izlerin sığınmasın Bulgan ömerlerin ışın Ükünürlük bulmasın Ükünürlük bulmasın Ükünürlük bulmasın Esse yigitleri. Nişik яңгырый бит, ә? Аларны мин гангстерлар итеп күрәм. Икесе дә кара күлмәктән. Икесенең дә кулында пистолет. Юк, туктагыз. Пистолетлы ойратны күз алдына китереп була. Сугышучы ойратта фантастика түгел. Тик менә бик тыныч кылыклы Ниязга пистолет тоттырып булмас. Оңа шешәк бәйләме яисә гитара тоттырып килешәтшәр. Димәк, ойрат гангстер булса, Нияз шул кара кешеләрдән бөтен кешелекне коткаручы зат булачак. Килешәсезме? Килсәгез киттек. 11-нче урын. Безне карлар туктатмады, әгәр кызлар шакырса. Алны-ялны белми идек, өйгәчә ял кайта идек. Юлга акча калмаса, юлга акча калмаса. Ярсу иде йөрәкләр, якты иде теләкләр. Әле кичәгенә кебек, бер шунсыз студент егет. Яшәгән без уйнап көлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Әле кичәгенә кебек, бер шунсыз студент егет. Яшәгән без уйнап көлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Әниләргә бүген көтмә, дустымда кунам дидек. Өйгә арып кайта идек, күздә йомып әйтә идек. Имеш дәрес өйрәндек, имеш дәрес өйрәндек. Ярсу иде йөрәкләр, якты иде теләкләр. Әле кичәгенә кебек, бер шунсыз студент егет. Яшәгән без уйнап көлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Әле кичәгенә кебек, бер шунсыз студент егет. Яшәгән без уйнап көлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Җырчы Аишаның хит парадтагы образы шулай ук гангстершыларга, әлеге дә баягы кара көчләргә якын. Янында очып йөрүче кара карга гына җитмәй. Тик аның капкара күлмәк киеп, күзләрен, тырнакларын капкарага буяп чыгуы аның күңелендә шундый дигәнне аңлатмый, дуслар. Аиша самими, позитив кыз. Һәм ул берәр фильмда төшә калсам, бары уңай героины гына уйнар идем дип хыяллана. Хыялый Аиша хит парадыбызның беренче унлыгын башлап җибәрә.
Әлфина Асхамова белән Илдар Ахматов инде ничәнче атналар рәттән мәхәббәт дуэтын башкара. Ничек уйлыйсыз? Алар берәр фильмда ике гашыйкны уйный алырлар иде микән? Минемчә әйе. Чөнки Әлфина апа да, Илдар да кеше көлдерүдән курыкмыйлар. Әлфина Асхамова мәсәлән, кеше көлдергә яратам дип ачыктан-ачык әйтә. Көләбез. Ой, тфу, чыгышларын карыйбыз. Кеше гомерен җырга тиңлимен, аның була озын кыскасы. Бер көн шуңа бәя бирәлми бит, юктыр аның үлчәм кысасы. Бер көн шуңа бәя бирәлми бит, юктыр аның үлчәм кысасы. Әй гомерләр чәчәк гомерләр, битмирендең икән бер генә, эшләмәсә изге эшләргә, вакыт җитмәгән белгәнә. Әй гомерләр чәчәк гомерләр, битмирендең икән бер генә, эшләмәсә изге эшләргә, вакыт җитмәгәнен белгәнә. Барлыгымдыр җырлыгымдырмын, барсыз ни булам икән? Ялгызның бик моңы күбрәк, сагышлымың шушымы икән? Ялгызның бик моңы күбрәк, сагышлымың шушымы икән? Әй гомерләр чәчәк гомерләр, битмирендең икән бер генә, эшләмәсә изге эшләргә, вакыт җитмәгәнен белгәнә. Әй гомерләр чәчәк гомерләр, битмирендең икән бер генә, эшләмәсә изге эшләргә, вакыт җитмәгәнен белгәнә. Чираттагы җырчы үзенә үзе балык ролен сайлады. Әйе дуслар, дөрес ишеттегез, балык ролен. Бер тапкыр Альбина Апанаева мәктәп театрында алтын балык ролен башкарган. Һәм бу роль аңа шундый ошап киткән икән. Минемчә, Альбина әкияттәге принцесса, алтын чәч, сылукай, ай кызы рольләрендә бик әйбәт башкарыр иде. Ничек дип уйлыйсыз? Синең белән генә шуны иркендер, я синең белән иркен сулыйм мин. Янәшәнедән генә атлап барыр өчен, туры юллар гына сайлыйм мин. Синең мәхәббәтең миңа башка төрле синең хисләрдә. Син булмасаң янда, шундый моңсу миңа. Син булмасаң белмим нишләргә. Синең мәхәббәтең миңа башка төрле синең хисләрдә. Син булмасаң янда, шундый моңсу миңа. Син булмасаң белмим нишләргә. Нинди бәхет синең яннарыңда булу, сизелми дә вакыт узганы. Күренми дә синең белән күзләр җитеп, җилләр белән яфрак тузганы. Синең мәхәббәтең миңа башка төрле синең хисләрдә. Син булмасаң янда, шундый моңсу миңа. Син булмасаң белмим нишләргә. Хит парадны алга таба дәвам итик. Чираттагы җырчы Илдар Хакимов. Илдар белән Гүзәлне кем ролендә күз алдына китерик дип баш ватырга да кирәкми. Алар бит ел сайын тамашачыга театральләштерелгән концерт программалары тәкъдим итәләр. Бер елны, мәсәлән, Илдар хан Гүзәл Ханбикә ролен бик әйбәт башкарып чыкты. Хакимовның хит парадтагы чыгышы да шул концертларыннан. Игътибар белән карагыз.
Өткеніме қайтам сенің яныға Моңсу көзлеріңе табанырға Мен бит сенен бәріне үміт етмейм Һәм рұқсатта күтмейм сағынырға Һәм рұқсатта күтмейм сағынырға Сағынам да сені үзіліп Қайтып кетем қабат өткенлерге Бүгінімді сені табар үшін Өткен кері қайтмай дейселер де Эльмира Сулеймановна бүгіннен кішілеріне елата шишіндіре тұрған мелодрамаға түп рөлге белгілеп бола. Ол қызғандыра тұрған қияфет Йоси біле. Керек шықса суза күйлеп те жіберала. Елауны әйтіп те тұрмайм. Йылдыз жидың бөлекке жырына клип түшіргенде, Эльмира шул хатлы рөлге кіріп кеткен ки, оны елаудан күшке тоқтатқандар. Жыршы қызының хатты сәхнеде де елап жіберген шоқлары бола екен. Қорап қорайғалы. Yatlar bilen şualın Tügelindi yangalık Minde kalmadı hisler Dürülep yanırlık Yatlar bilen şualın Tügelindi yangalık Minde kalmadı hisler Dürülep yanırlık Siyem dime gerek tügel Tüsü ungan siyüven Nige gerek azaplarını Bәхет bit ula diyüven Siyem dime gerek tügel Tüsü ungan siyüven Nige gerek azaplarını Bәхет bit ula Sina digen Allah hisseler Nigedir tanıklandı Dingizlerde şavlap тұрған suyu dünyam tın kaldı Sina digen Allah hisseler Nigedir tanıklandı Dingizlerde şavlap тұрған suyu dünyam tın kaldı Siyem dime gerek tügel Tüsü ungan siyüven Nige gerek azaplarını Bәхет bit ula diyüven Siyem dime gerek tügel Tüsü ungan siyüven Nige gerek azaplarını Bәхет bit ula diyüven Еламады. Ришат Нишли. Ул зур адымнар белән беренче орынга атлый. Әлеге Фазил Ахметов хит парадыбызның беренче бишлегендә. Сине фильмга төшерергә чакырсалар, нинди рольне уйнар идең сорауына, о елмаягына. Мин үземне бу өлкәдә бөтенләй күрмим. Фильмнарны мин попкорн ашый кинозалдан гына күзәтергә яратам дип сөйли ул. Ришат, син 5-нче. Яннарымда яры син бар Биңа канат куйышы Шиңәм дигән гөлләремә Сулар сибеп торышы Әле яры син очрадың Яшьлегем таңын арында Балбалым булып сайрарга Күңелем талларында Күңелем таңнарында Әле яры син очрадың Яшьлегем таңын арында Балбалым булып сайрарга Күңелем талларында Күңелем талларында
Yengil yaşavlanıp sen bulsan yanlarımda Tübendikli boş yemin dizlenip allarına El yari sen ışıradın yaşlığımı tanınarımda Balbalın bulup sayrarıga Küngelimi dallarında Küngelim dallarında El yari sen ışıradın yaşlığımı tanınarımda Balbalın bulup sayrarıga Küngelimi dallarında Küngelim dallarında Яңа җырчы Дина Валиеваны берәр мистик триллерда уйнатып булыр иде. Клибындагы образы моңа 100% туры килә. Тузгыган чәчләр, озын ак күлмәк, җил, шомлы тавыш һәм караңгылык кына җитмәй. Ә үзе ул кинода уйнау дигәнне ишеткәч шаркылдап көлде генә. Җырласын, Дина җырласын гына. Жаныңның иң өзгәләнәгән юксанган мизгелендә килеп җитәр менә яныңа мәхәббәт тизлегендә Канатлы хыялларымның тотмамын тезгенендә килеп җитәр менә яныңа мәхәббәт tizliginde Kanatlı hıyallarımın tutmamın tizgininde Kilip jitermen yanıma mehabbet tizliginde Işıp gelir məni yanına Məxəbbət tizligində Kütkünə ömür yazımda Qaldırma küzlüğümə Qanatlı xiyallarımın tutmamın tizginində Kelib jitər mən yanına Məxəbbət tizligində Qanatlı xiyallarımın tutmamın tizginində Kelib jitər mən yanına Məxəbbət tizligində Birinчиләр исемлеген Алина Баширова ачып җибәрә. Бу атнада хит парадның 3нче урынын алып торучы кыз кинога этләр белән чырыйдым ди. Җырчы кыз хаска тукымына кергән этләрне айрыша ярата икән. Алдагы клибында бәлки бу этләрне күрә дә алырбыз әле. Әлеге аның чагыштырмача яңа клибын күзәтеп китик. Ярак мин китәм дигән бу ялгызымны калдырып Битләремнән бер үбеп ал, битләремнән бер үбеп ал Соңгысы дигәне булып Үпкәлә миңа үпкәлә Дәшмичә дә йөргәлә Сагындырып, ялындырып Үзәгемне өзгәлә Үзәгемне өзгәлә Үпкәлә миңа үпкәлә Дәшмичә дә йөргәлә Сагындырып, ялындырып Үзәгемне өзгәлә Үзәгемне өзгәлә
парадның 2-нче орынын алып торучы Лейсан Гимаева кинога чуу турында түгел, әміне театрда ойнап карау турында хыяллана. Соң әлбәттә, ул бит инде 2 тапкыр фильмга чыгып караган җырчы. Әтәшсез иртә фильмында ул Фәрит Таишевның сөйгән яры, Көмеш чүлмәктә шәһәрдән кайткан кыз ролендә. Әміне театрда ул берәр музыкаль рольгә өмет итә. Мин режиссер булсам, аны 2 дә уйламый Мәйсәрә итеп куяр идем. Тик Булат кайткан, бүләк алып кайткан дип җырлап тигерсен. Bu dünyada indi senin kebek Berkemde de yaratalmam bu ten Süte gümür yımğağımna Birge yerden sıkmaklardan öten Ayrıldı yollar kemgayepli Ellerinde yazmış üzüme Мәхәббәткә кырау булып төшкән Әллә инде ятлар сүземе Эзләп йөрим таныш болыннардан Бергә яккан учак урыннары Йөрәгемдә дерли учак булып Син кабызган сөю сөйгән ярым Аерылды юллар кем гаепле Әллә инде язмыш үземе Мәхәббәткә кырау булып төшкән Әллә инде яклар сүземе Беренче урында Мөнир Рахмаев. Аңа нинди роль килешә? Шүрәле, фокусчы, эшләпәле Фредди Крюгер. Дөресен генә әйткәндә, Мөнир нинди рольгә дә риза. Һәм ул 100% итеп башкарып чыга алачак та. Чөнки ул ихлас һәм үзе әйтмешли артист. Син генә Коялам күгәндә Син генә берегенә бирмим һичкемгә Шит ятлар, аралар Ышанма сүзләргә Мин бит сөям Сине генә Ал, нәфис күңелеңә сал Минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем Кал, сөю диңгезендә кал Көтә безне офыкта бәхет көннәре Ал, нәфис күңелеңә сал Минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем Кал, сөю диңгезендә кал Көтә безне офыкта бәхет көннәре Hey! Kızlar biyimiz birgele biyimiz ulan! Hey! Hop! Hop! Woo! Hop! Hey! Woo! Hey! Kızlar biyimiz! Hey! Al, nefis күңелеңә сал Минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем Кал, сөю диңгезендә кал Көтә безне офыкта бәхет көннәре Ал, нефис күңелеңә сал Минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем Кал, сөю диңгезендә кал Көтә безне офыкта бәхет көннәре Кал, сөю диңгезендә кал Көтә безне офыкта бәхет көннәре Мин, Газинур Файзуллин, бүген җырчыларга рольләр бүлеп бирдем. Инде фильмны төшерәсе генә калды. Менә анасын инде бүтәннәр башкарыр. Ә мин сезнең белән саубуллашып, әкрен генә китеп югалам. Чао!